Мәлләтамак авыл җирлегендә 512 кеше яши. Шуларның 107-се нарат астында. Быел 2 сабый туган, 10 үлем очрагы теркәлгән. Башлангыч мәктәптә 9 бала белем ала, мәктәпкәчә төркемдә 16 бала. Үзара салымны 700 сумнан җыйганнар. Аңа Мәлләтамак авылының Тукай урамыннан колхоз урамына су торбалары сузылды, башня территориясе яңартылды, башка эшләр эшләнде ди авыл җирлеге башлыгы Хәмзә Хөсәенов. Район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов җирлекнең район үзәгенә якын булуының уңайлылыгын билгеләп үтте. Инде иң матур, иң төзек, иң актив булуын һәр вакытта да күреп торабыз. Һәм инде соңгы араларда безнең мондай главалар күп алышты. Шуңа инде Ират кешекле егетгәсен һәм Зәминушны куйдык бит. Бер сәгатьнән бер сәгатьнең кызлар бергә кайта башлады. Ансы да куанычлы күренеш. Бүген көндә садигыбызда 15 бала булган, 16 бала. Бу инде чыннан да күп авылларда бу кадәр бала юк. Түбән Табын авыл җирлегендә быел бер хуҗалыктан ат асрау, мини ферма буенча бер хуҗалыктан субсидиягә гариза кергән. Мондый ярдәм булу куанычлы күренеш ди авыл башлыгы Рөстәм Кыяметдинов. Җирлектә күпләп кош-корт асраучылар саны арта, ләкин быел аларга субсидия каралмаган. Илнур Шихапов, Яхья Мөхәммәддиновның крестьян-фермер хуҗалыклары игенчелек, терлекчелек һәм сәүдә белән шөгыльләнә. Җир пайларын алып эшләүчеләр бар. Пай җирләренең күпчелеге туган як агрофирмасында. Физик затлар кеременә салым 11%, җир салымы 50%, милек салымы нибары 11%ка үтәлгән. Җирлектә мәктәп яшендәге 86, мәктәпкәчә яшьтә 42 бала исәптә тора. 9 еллык мәктәптә 27, интернат мәктәптә 84 бала укый. Башка җирлекләрдәге кебек үк биредә дә халык санының кимүе күзәтелә. Сәбәпләре дә шул ук. Туучылар саны аз булу, яшәү урынын алыштырып пропискадан төшү. Җирлектә узучы чараларда финанс ярдәме күрсәткән туган як агрофирмасына, җирлек активына, мәктәп коллективларына, аксакалларга рәхмәтлебез ди җирлек башлыгы. Суга кытлык кичергән югары табында быел да берничә урында казыту эшләре башкарылды, әмма су табылмады. Проблема бүгенгәчә хәл ителмәгән. Янгын сөндерү машинасына да капиталь ремонт таләп ителә ди Рөстәм Кыяметдинов. Мөнирә Арысланова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.